Исәнмесез, ТНВ эфирын адымлар дәвам итә. Студия Сәрия Хабибуллина безнең бүгенге тапшыруда. Ашлык һәм икмәк хакын. Булмаса җитми, булса кадере юк. Әйпиң булмаса, сатасы да булмый, акча да булмый, җылап утырып бер-бер дә булмый. Нигә республика амбарларында сатылмаган ашлык ята? Кайтабыз да китәбез шул. Өлешчә мобилизация буенча чакырылган егетләрнең Татарстандагы ялы. Безгә көч бирә инде шул балалар, әтиәни, барлык көткән кешеләр. Якутлар җуела вакыт белән. Милли сәнгать һәм халык һөнәрчелеген нигә яңадан торгызырга туры киләчәк? Без Кытайларында узып китерлек мөмкинлегебез бар. Без бит татар халкы, без бит уңган халык, булган халык. Татарстан күгенә лошыннар күтәреләчәк. Республикада юкка чыккан ау кышларын яңадан үрчетә башларга җыеналар. Бу туристик яктан да бердән, икенчедән экологияны да саклау дигән сүз. Бу атнада Россия хөкүмәтендә ил базарында хасил булган ашлык кризисы буенча яңалык җиткерделәр. Хөкүмәт дәүләтнең интервенция фондына өстәмә рәвештә миллионлаган тонна бөртекләр сатып алу мөмкинлеген өйрәнә. Хәзер амбарларда зур күләмдә узган елның мул уңышы ята һәм ул базарга йогынты ясый. Күп булгач бәясе юк, шуңа сатылмый да. Димәк, базарда торгынлык. Әгәр дә бу ашлык экспортка китми икән, фонд сатып алса, җитештерүчеләргә беркадәр ярдәм булачак. Коммерсант газетасы язуынча, әлеге мәсьәләне пәнҗешәмбе көнне дәүләт дәрәҗәсендәге проблема буларак һәм хәлне җайга салу өчен чара күреләчәген игълан иттеләр. Бүген Татарстанда да тонна ашлык сатылмаган, узган ел җыеп алынган икмәгенең яртысы сатылмаган фермерлар, хуҗалыклар, хәтта агрохолдинглар бар. Хәзер язгы кырышларына әзерлек бара. Зур оешмалар алдан алып куелган ашлама, ягулык хисабына әлегә тотрыклылыкны саклыйбыз диләр. Менә кече хуҗалыкларда хәл катлаулырак, алар игенен барыбер сатачак, әмма узган елгы кебек файда булмаячак. Бүген моны үзләре дә аңлый кебек. Гөлназ Сайфетдинова әлеге мәсьәләне җентекләбрәк өйрәнде һәм быел ашлыкның кадере булырмы икәнен аңларга тырышып карады. Менә бу складта бүген ташый башладык. Монда 1400 тонна будай. Без моны элеваторга ташыйбыз хәзер. Бүген тиялгән ашлык сату өчен түгел, кабат саклау өчен җибәрелә. Җитештерүчеләр инде ярты ел буе бәя артуын көтеп яши. Август Камытамагы агрофирмасында узган ел җыеп алган уңышның яртысы да сатылмаган. 40 000 тонна ашлык элеваторда, складларда ята, күбелеше кырда саклана. Башка элеваторларга җибәргән вакытта безнең чыгу ягы бик күп. Шуңа күрә без аны үзебездә сакларга тырышабыз һәм үзебезнең сушилкаларда, ЗСКларда үзебез чистартып, перерабатывать итеп, сатуга җибәрәбез. Былтыргы погодный условиялары безнең икмәк әзрәге, может, икеләтә әзрәге, шуңа күрә бу вакытта уже безнең кырда бернинди капчыкта икмәк калмаган, бөтенсе сатылып беткән. Яхшы әйбер түгел инде, без просто күп кертәбез, удобрениялар, химиялар, җирнаның бәясе төшә, без кыйммәте аңлапланмаячак. Узган ел ил буенча уңыш рекордлы булды. Августтан сатып алу бәяләре астка тәгәри башлады. Урак вакытында елдагыча хак түбән булса да, көз ахыры кышка таба артыр дип көтте игенче. Январь айларына һәм язга таба икмәк бәясе бик хайран гына, әйбәт кенә күтәрелә иде. Бу ел андый тенденция пока күренми, пока икмәк бәясе шул 11 сумнардан артканы юк. Узган ел 16 000 сум торса, хәзер 8 000, 11 000 сум тирәсе. Но пока цены нету, смысл не вижу продавать. Бәя күтәрелмичә сатуның мәгънәсен күрмим. Уңыш әйбәт булуына сөенгән идек, бүген ангарлар тулы тора. Бу безне сөендерми. Навигация ачылгач бәлки артыр. Эчке базарда гына кулланып бетереп булмый бит. Ашлык күп. Ашламалар, симәнәләр алу буенча безнең запас бар иде. Әллә ни кыенлык күрмәдек, ләкин барыбер йогынтысы бар. Әйләнештә акча гел булырга тиеш. На сегодняшний день на складах, на элеваторах и на складах общий объем где-то 2,3 миллиона тонн лежит. Бүгенге элеваторларда, складларда 2 миллион тоннадан артык ашлык саклана. Яңа уңышны алганчы яртысы терлек азыгына китәчәк. Тагын 800 000 тоннасы складларда, элеваторларда калырга мөмкин. Узак вакыт ашлыкны чикләүләр сәбәпле җибәр алмадык. Бәя артканын да көттек. Аңа степ логистик кыенлыклар да бар. Көтәбез. Эшне дәвам итәбез. Яңа хезмәттәшләр эзлибез. Узак вакытка исәпләнгән яңа килешүләр төзергә тырышабыз. Җитештерүчеләр түгелгән тир, киткән чыгым, куелган хезмәт гадел бәяләнергә тиеш ди. Узган елгыдан кимрәккә кемнең Дөрестән дә күп фермерларның ипәкләре абзарда ята инде. Берсе сата алмый, но хикмәте анда гына тулы бит әле. Әле аны сата алмагач шул удобрение ала алмый, орлык ала алмый, без әйтәбез, дизельне топливо ала алмый. Хикмәт бит әле шунда. Эшләр керек бит инде.
Әгәр дә дәүләттә ул кешеләр моның турында уйламасалар, без үзебезнең кеше белән генә анда безнең фермерларның 30% инде дип әйтәләр инде. Бу бит инде погоданы әллә калып китми. Бәя түбән, табыш югала, җитештерү чыгымнары артагына. Кай берәүләр ашлыгының үз кыйммәтен киметергә тырышып карый. Безнең үзебезнең технология былтыргы зернаның инде үз кыйммәтен 4500-дән күтәрмәде. Ул ашламасы арта, соляркасы арта, ул әкренләп арта инде, но кратно артмый. Әле сатасы күп, где-то бер 15-18 мең тонна ипи сатасы бар әле. Шуңа ипиң булмаса, сатасы да булмый, акча да булмый, җылап утырып бер дә булмый. Булай да авылдан кеше кача. Хәзер ипидә чәчмәсәк, зарплата да түләмәсәк, ул авылда кем каласың инде хәзер. Узган ел авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренә ярдәм йөзеннән сатылган 990 мең тонна ашлык өчен субсидия бирелә. Бу 2022 елда җыелган уңышның 5тән 1 дигән сүз. Федераль бюджет хисабына тагын 1 миллиард 300 миллион сум. Апрельдә хуҗалыкларга тагын 358 миллион сум күчерәчәк дип белдергән иде министр. Бу гыйнвар-февраль айында сатылган ашлык өчен булачак. Игеннең бер өлеше дәүләт интервенция фондына җибәрелде. Анда 226 мең тонна сатып алына, базар бәясеннән югарырак хакка. Шул ук вакытта Татарстанның диңгез портларыннан ерак торуы, элеваторларның иске булуы, тимер юл вагоннары җитмәү ашлыкны зур күләмдә җибәрү мөмкинлеге бирми ди белгечләр. Экспортка пошлиналар югары булу, әлбәттә ул безнең авыл хуҗалыгы кешеләренә авыр. Бүгенге көнне сатырга кирәк. Чөнки бит 1 ел үстергән икмәк 10 елга җитми. Ипине ел сайын үстергә кирәк. Ан үстерү өчен синең әйләнештә акчаң булырга тиеш. Әйләнештә авыл хуҗалыгында күп товар юк бит. Икмәк, сөт, ит. Менә шуның өчен безгә ул бер Татарстанга гына түгел проблема. Күп җирләрдә кызганычка каршы аның биясе кымбагышка да төшеп бара, арпага да. Себестоимость карап, ул таможенный пошлин түләп фермер икенче сельхозтоваропроизводитель бүгенге үзенең доходын гына югата. Себестоимость игеннеке 8-9 мең сум. Ул игенне өтәлдә итәргә кирәк портка кадәр. Ул 2-3 меңне ала. 5 мең таможенный пошлина, 7 мең. Себестоимостьтан да кимрәк хак чыга. Бер уйласаң, иген артык була алмый, уңмаса нишләр идек. Әмма бүгенге кыенлыклар бу атнада дәүләт дәрәҗәсендәге проблема дип танылды. Интервенция фондына сатып алуларны арттыру мәсьәләсе карала. Гөлнар Сайфетдинова, Гадел Миндубаев, Алмаз Зияддинов, Роман Фенин, Одымнар. Бу атнада Чувашия якларыннан алынган хәбәр уйландырды. Анда 3 кеше Сибир язвысы түләме белән зарарланган. Тикшерү комитеты ветеринария таләпләрен үтәү мәдәсе буенча җинаять эше ачты. Түләмә куркыныч чыгышлы авыру 21 гасырда ул кайдан килде диярсез, аның споралары туфракта озак саклана һәм ул кешегә 2 төрле юл белән юга: я зарарланган терлектән, я термик эшкәртелмәгән ит ризыкларыннан. Авыру чыганага ачыкланган авылдан Татарстан чигенә кадәр 1 сәгатьлек юл, күршеләр авырып ятканда безгә нәрсәне белеп тору хәерле. Әлеге сорауларны без республика баш инфекционисты Халид Хаертыновка юлладык. Халид Собанович, исәнмесез? Исәнмесез. Россиядә сибирская язва, ягъни түләмә авыруының очраклары теркәлгәч, җәмәгатьчелек бераз куркып та калды, чөнки бу авыру турында без бик аз беләбез. Һәм инде сорыйсы килә, түләмә ул нинди авыру, аның беренче билгеләре нинди була? Төп билгеләре түләмәнең температура күтәрелә, тиридә төрле төпләр чигә башлый. Аннары бу төпләр чиккач, ул әверелә карбункулга. Карбункулга кара төстә. Түләмә авыруы кешеләр өчен ни дәрәҗәдә куркыныч соң? Түләмә үтәргә мөмкин төрле формаларда, иң киң таралган бу тире формасы, кожная форма. Ләкин булырга мөмкин үпкә формасы, легочная форма һәм желудочно-кишечная форма. Иң куркыныч форма ул үпкә формасы, шул вакытта үлем очракларында булырга мөмкин. Ләкин статистика буенча ул бик сирәк очрый торган формасы. Түләмә күбрәк авыл җирендә яшәүче кешеләрдә очрый дип беләбез һәм иң куркыныч урын хайваннар күмелгән базлар диләр. Түләмә бу возбудитель булырга мөмкин ике формада. Беренчесе бу бацилла, контактный путь белән тарала күбрәк. Ләкин бар икенче форма, споровар. Споровар булырга мөмкин хайван базаларында. Хайван базаларына тимәсәк, бернинди рисклар юк.
Ничек соколарга үзүнүн төлөмөдөн керек итни итлерни сотуп аларга махсус рөхсәт ителгән урыннардан, кибетләрдән bilmegen, тикшерилмәгән итне ашамаска. Халид Салбанович, әңгәмәгез өчен бик зур рәхмәт. Сау булыгыз. Махсус хәрби операцияга өлешчә мобилизация буенча чакырылган егетләрнең беренче ялы дәвам итә. Россия президентының еллык юлламасында әйтелгәнчә, хәрбиләр 6 айга бер тапкыр 2 атналык отпускка кайта. Татарстанлыкларның бер өлеше узган атнада кайтты. Тагын бер атнадан районнарда яңа төркемне көтәләр. Республикада хәрбиләрнең ялын оештыру буенча бурычны Рөстәм Миннеханов узган атнада Шимбә киңәшмәсендә ук куйган иде. Балалар һәм гаиләнең бергә булу мөмкинлеге күздә тотыла. Бу атнада Алия Хәйретдинова ялдагы ир-егетләр белән очрашты. Салгын түгелме? Капюшон кидерейме? Сәләховларның гаиләсендә бу көннәрдә бар нәрсә башка төрле, хәтта ишек алдындагы карны көрәүдә. Чөнки әтиләре Алмаз махсус хәрби операция зонасыннан ялга кайтты. Һава десанты гаскәрләрендә хезмәт иткән 35 яшьлек егет өлешчә мобилизациягә эләгеп, узган ел ахырында анда китә. Эштәгән әтү балалар да, өйдәгеләр дә барсы да сагындырды. Ну бар шаны битеп булмый әле кайткан әйткәнгә, теге иялән битеп булмый. Иң сагындырганы туган якның һавасы ди Алмаз. Әле узган ел әтисе белән бергә утырткан алмагач ботакларын да сыйпап куя. Өчтүп бергәләп утырттык. Ну мен кайтышларга барсы да үсәр дип уйлыйм инде. Тегеләр дә бирә башлады. Әнисенең шәйгә дәшүе, җылы кычагы, тулы гаилә булып түгәрәк өстәл янында җыелулары барысы да төш кебек әле ди Алмаз. Анда хәрби тормышка тиз ияләнәсең ди ул. Донбасста хезмәт итә. Барсында бетереп җыенып кайтырга кирәк башта. Безгә көч бирә инде шулык. Өйдәгеләр инде, балалар, әти-әни, барлык көткән кешеләр. Миннән дә ала кешеләр бар анда, даже 57 яшьлек кешеләр дә бар. Барлык бетеребез шул брат дип беребез инде без. Гражданскийлар сүз чыгармыйлар. Рәхмәт, рәхмәт дип кенә. Алар инде шул 14нче елдан сугышта бит инде. Безнең булашканны ярдәмне күрәләр. Алар шул ватан алдындагы бурычларын үтәмәй хәлләре юк. Шуның өчен дип киттеләр. Без аларны шул җиңеп кайтуларын көтәбез инде. Җиңеп кайтсыннар. Безнең өчен герой. Безнең өчен горурлыгы, горурланабыз аның белән. Бу көннәрдә балалар гел әтиләре янында 2 атна өйдән генә укыйлар. Лилиясе алдыннан төшми дә. Көнсен аны көткән, шылтыратканын, ул әйтә, сагындым дип, әзрәктән кайтам дип диде. Минем әти герой. Күрдем дә аны шаккаттым. Аны обнятым со всех сил. Поцеловала. Үзе мине 3 раз поцеловал. Россия президенты күрсәтмәсе нигезендә егетләргә 6 айга бер тапкыр 2 атна отпуск бирә башладылар. Хәрбиләр Татарстанның Балташ, Питрәш, Тукай, Койбыш, Сорман башка районнарына кайтты. Сорман егете Илвар Ильясов рота командиры, танк училищесын тәмамлаган 27 яшьлек егетне бу арада көндә район мәктәпләренә чакырып торалар. Ул аларга хәрби тормыш, мина, сапер көрәге, Калашников автоматы турында сөйли. Сума, песокма, салкама, пычракма никогда не откажет. И без ватаныбызны менә саклыйбыз. Сорманның бу мәктәбендә укучылар хәрби якташларына хатлар язган булалар. Алар Илварга да барып ирешкән. Минем менә даже землянкада ул рәсемнәр әленеп тора. Спасибо, солдат дип язалар, это безне за душу берет. Туган җир сагындыра инде ул көнне сагын, туган җир тарта бит инде үзенә. Безгә әйтәләр, без военный кеше булгач, где бы ты ни находился на территории России, ты дома. Без Койбышка юл тоттык, аларның да ялга кайткан якташлары бар. Шуларның берсе техника җине кагылган Аяз Нигъмәтҗанов. Махсус хәрби операция зонасыннан кайтуга кыш буе хуҗасыз торган машиналарын ремонтлый башлаган. Улы Әнвәр гел әтисе янында бетерелә. Иске шашкап егете Аяз Нигъмәтҗанов кечкенәдән игенче булырга хыялланган. Әнисе баш агроном, шуңа җәйләрен кырдан кайтып кермәгән. Соңрак фермер булып китә, 40 гектар җирдә иген үстерә, мал асрый. Ялы язгы кыр эшләренә әзерлек вакытына туры килде. Үзе әзерләнә алмаса да, эшләрен ышанычлы авылдашларына тапшырырга өлгерәчәк ул. Әтиләр дә хезмәт иткән, бабайлар да хезмәт иткән ул. Шуңа күрә безнең семья эшендә, безнең халкыбыз эшендә хәрби хезмәттә булып кайту дәрәҗәле әйбер дип санала. Бүгенге көндә менә
иптәш фермерлар бар. Жерләрне шуларга передавайтырмын дип уйлыйм, әкренләп. Временно пока бу специальная военная операция беткәнче. Без дә баны ашкым барсын инде. Кемгә калабыз инде? Хатын-кызларына сәшәргә тиеш булалар белән, ирләре качып беткәч. Уразаның беренче көннәре, улым кайткан куанычлы көннәр. Аязның әнисе Илһамия ханым ифтарга дип өстәл хәстәрли. Улы киткәннән бирле аны уйлап, исәнлеге өчен дога кылмаган көне булмый. Әни мин качып җирмим каяда диде. Павелский килсә, әни мин барам. Мин егет булып мине тәрбияләгәнсең, әни минем белән горурлан. Насыйп булса, ягъни сәмияне качып нип җирмим диде. Беренче булып китүчеләрнең һәм кайтучыларның ялы киләсе атнада тәмамланачак. Якыннары инде хәзер үк сагына башладык диләр. Куен кесәсенә салып җибәрәсе дога хатларын әзерли башлаганнар. Син дә шулай сагына калсаң, карама җилләре. Алия Хайретдинова, Инзилә Хусаинова, Данил Филатов, Ләйсән Сәитова. Адымнар. Адымнарны дәвам итәбез. Халкыбызның борынгы кәсепләре югалу алдында. Югалганнары да бар инде. Бу атнада Мәдәният министры Ирада Юпова андый төрләрне Рөстәм Миңнехановка санап күрсәтте. Келәм туку, ташка, сөяккә чокып язу, болгарларның декоратив сәнгате, тимерчелекнең бер төре. Бүген халкыбыз һөнәрчелеге онытылып бара диелде Республика рәисе каршындагы Мәдәният һәм сәнгать советы утырышында. Гомер-гомергә татар халкы осталары белән дан тоткан. Хәзер шул мирасны кайтару безнең буынның бурычы ди Рөстәм Миңнеханов. Һөнәрчеләребез бар, тик күләгәдә калалар. Аларның осталыгын туристлар түгел, үзебез дә күрмибез. Күргәзмәләр сирәк оештырыла. Балаларны җәлеп итәр өчен остаханәләр юк. Милли киемнәребез гомумән борынгыча түгел, ошатып тегәргә тырышу гына икән. Пыскып барган милли һөнәрчелек учагын кабзып җибәрергә бүген нәрсә кумачаулый? Фәйрүзә Мәҗитова репортажы. Җәлил Вилданов борынгы уен кораллары остасы. Яшьтән үк агач белән эш итә. Башта тәрәзә карнизләре, тупсалар, сандыклар, сәгатьләр эшләсә, хәзер думбра, кылкубыз һәм башка уен кораллары ясый. Бу кәсепкә 3 ел элек төшенә башлаган. Татарның борынгы думбраларыннан карап ясарга теләгән, тик төп нөксәләр сакланмаган булып чыга. Каталыкларда юк, анарсын раскопка вакытларында бик юка агачтан ясаганлыктан алар череп киткән. Без әле дә эзләнеп йөрибез. Безнең мәдәниятебез казах мәдәниятенә тоташ. Үзебезнеке булмагач, башка төрки халыкларныкын үрнәк итеп алырга туры килә. Борынгы милли киемнәребез сакланып калган анысы. Галимнәр аларны өйрәнеп, милли бизәкләр каталогы бастырып чыгарган. Бизәнү әйберләрен, кием салымны хәзер шуңа карап ясап, тегеп тә була. Тик проблема шунда, каталогтан да караучы юк. Анда төрле дизайнерлар костюмлар белән эшли. Телле милләтле кешеләр. Һәм инде менә безнең татар милли костюмны саклау өчен алар ниндидер яңа дизайнерский решениелар биреп торалар. Һәм алар бик еш туры килми безнең милли костюмга. Шул сәбәпле милли киемнәрдән милли үзенчәлек югала. Асылыбызны саклау һәм тормышыбызда чагылдыру төп бурыч. Үткәнен белмәгәннең киләчәге юк диде бу атнада Рөстәм Миңнеханов. Мәдәният һәм сәнгать буенча совет утырышында Мәдәният министрына яңа иске бурыч куйды. Борынгы кешеләр берничә кимәгәннәр бит. Вот копировать не надо, вот облик должен быть наш, этот продукт должен быть конкурентный. Поэтому нужны модельеры, нужны маркетологи. Что мы можем продавать? В любом случае, если она востребована и не будет, если она не будет интересной и качественной, она никому не нужна будет. Это затухнет. Онытылып баручы халык сәнгате һөнәрчелеген дә торгызырга кирәк ди Рөстәм Миңнеханов. Моның өчен осталарны бер үзәккә туплап, шунда товар җитештереп, яшьләрне кызыксындырып, туристларга милли кәсепләребезне күрсәтеп, гөрләп торган урын итү планы барлыгында әйтә. Нам нужна такая площадка, чтобы создать условия для наших ремесленников. Кто руками работает, кто умеет что-то создавать. Казанда халык һөнәрләре үзәген булдыру тәкъдимен Нури Мустафаев моннан 20 ел элек әйткән була. Берничә тапкыр үзәкнең проектында тәкъдим итә. 3 ел элек Рөстәм Миңнеханов ярдәме белән Киров районындагы менә шушы бинага ремонт ясап, аны арендалап, 12 гильдия, ягъни 12 төрле кәсеп остаханәсен оештыра. Монда тимерчеләр, агачка уеп ясаучылар да, чүлмәкчеләр һәм башкалар да була. 2021 елда ачылалар. Балалар өчен мастер-класслар уздыралар, ярты ел шаугыр килеп эшлиләр. Баштан пандемия, аннары махсус хәрби операция шартлары эшне туктата. Инвестор килми, үзәк ябыла. Бүген монда караңгы. Аренда хакын түләмәгән өчен утны сүндергәннәр, осталар киткән, бары тик милли курчаклары, тимерчеләрнең эшләнмәләре генә калган.
Нужно выкупить здание или хотя бы закрыть аренду, мы бы уже начали работать. Эшне яңадан башлар өчен безгә бинаны сатып алырга кирәк, яисә аренда өчен бурычны түләп бетерергә иде. Без пандемия чорында эшләми торгач бурыч җыелды. Хәзер безне моннан куалар, без эшне дәвам итәргә телибез. Монда һөнәрчеләрне күрәләр, кәсепчеләр белән кызыксыну зур. Хәзер бу проектның язмышы кыл өстендә. Әгәр 90нчы елларда Татарстан һөнәрчеләре бөтен илдә дан тотса, хәзер аерым бер кәсепләр югалу алдында тора. Менә шушы коймаларны гына алыйк. Аларны заманында Чыбакса авылы осталары тимердән сугып ясаган була. Бүген бу төр эшләнмәләр Казанның берничә борынгы йорт тирәсендә генә сакланган. Чыбакса осталарынча тимер сугу, келәм туку, ташка, сөяккә чыгып язу, болгарларның бизану әйберләрен ясаучылар бөтенләй юк. Булар онытылган кәсепләр исемлегендә. Аларны кайтару өчен тарихны өйрәнергә, яңадан торгызу буенча зур эш башларга кирәк дип белгечләр. Заманында Казанның данлыклы музыка уен кораллары, Арчаның читек фабрикасы ябыла. Бүген күннән эшләнмәләр, ювелир бизану әйберләрен һәм тагын 7 төрле кәсепкә Казанның халык сәнгате һөнәрләре техникумында өйрәтәләр. Әгәр моңарчы күнне кул белән киссәләр, хәзер яңа машиналар кайтартылган. Рөстәм Миңнеханов кушуы буенча 49 миллион сумга дәүләт ярдәме күрсәтелә. Шигү, яулыкларга милли бизәк төшерү машиналары сатып алганнар. Бу миллилекне сакларга тырышуның кечкенә генә бер үрнәге. Хәзер бит инде соңгы вакытта үзегез беләсез, цифровизация дигән әйбер китте бит инде. Менә безнең дә студентларыбыз, дизайнерлар истә разрабатывать итәләр. Һәм менә бу календар дигән оборудованиеда без печатать итәбез менә бу кәгазьгә. Шул кәгазьгә рәсемен төшергәннән соң, анда инде безнең яулыкларны, аннарысын шул рәсемнәрне монда материалга чыгарабыз. Монда укучы студентлар бүген үк заказлар кабул итә. Менә аларның кул эшләре: милли бизәкле сумка, мендәрләр, кием салым. Техникумда яңа аппаратура, аларны куярга урын җитми. Сыйдырыр өчен хәтта коридордан да класс ясаганнар. Барлык планны тормышка ашырыр өчен шартлар кирәк ди директор. Аның өчен миңа зур-зур биналар кирәк, киңәйтергә кирәк. Biz bugün indi уже менә күрәсез сыйышмыйбыз, без икешәр смена укыйбыз. Шуңа әгәр дә шушы әйтәм бит, хөкүмәт тарафыннан каралса бу әйберләр, әлбәттә аны күбәйттереп без Кытайларында узып китерлек мөмкинлегебез бар. Без бит татар халкы, без бит уңган халык, булган халык. Шуның өчен миңа калса бу әйберләр киләчәктә булдырылыр дип исәплим. Уку йортларында җитештерү мәйданнары кирәк булса, эшмәкәрләргә дәүләт ярдәме. Бүген Татарстандагы 1000 останың нибары 41 генә үз бизнесын һөнәрчелек итеп теркәгән. Ә шушы статус булмагач, алар грант ала алмый. Тагын шунысы ачыкланды: һөнәрчеләр сайлап алырга хокуклы салым, патент системасының бәясе бездә Мәскәүгә караганда да 2 тапкыр артык булып чыкты. Рөстәм Миңнеханов икътисад министрлыгына ташлама ясап, аны түбәнәйтергә кушты. Раздать надо патент, значит, кто вот промыслами этими занимается, рукоделиями или это, сделайте льготу им. Чыгарабыз буларны, татар кубызлары сериясе. Алмаз Әсхәдуллин милли уен коралларыбыз кубызлар ясый, шәхси эшмәкәр. Әлегә заказлары күп түгел, ә патент 1 елга 60 мең сум. Шуңа аны алуның файдасы юк. Чөнки ул кул эше белән шөгыльләнә һәм товарны масса күләм түгел, берәмтекләп җитештерә. Бу очракта милли дигән булып товарны көненә 1000-не штамплап, аны күпләп сатучы ота булып чыга. Шул ук Кытайдан кайткан сувенирлар белән тиңләшеп кара син. Рөстәм Миргалиевич әйткәнчә, монда да льгот бюджетирование каралыр, һәм инде бездән шундый ук зур хәзерге моментта кебек зур налоглар булмас дип. Бу атнада совет утырышы күрсәткәнчә, бүген татар һөнәрчелеге мөшкил хәлдә. Эшләнмәләргә ихтыяҗ зур, ләкин базарга чын сыйфатлы һәм безнеңчә товар тәкъдим итүчеләр бармак белән генә санарлык. Теләгәннәре дә бүгенге икътисади шартларда киртәләрне үтеп чыга алмый. Кто? Это кто будет делать? Это мы должны делать. Это наше достояние. Бу атнадагы очрашу һич югы бу проблема турында ачыктан-ачык сөйләшү иде. Фәризә Мәҗитова, Данил Филатов, Гадел Миндубаев, Яңа гасыр каналы. Татарстанда үзенчәлекле табигый проект башлыйлар. Балаван лачыннарны үрчетәчәкләр. Россиянең һәм Татарстанның кызыл китабына кертелгән бу кошлар кайчандыр безнең якларда күпләп яшәгән. Тик хәзер урманнарда очратып булмый. Яңа проект буенча Кама тамагында махсус тыелук төзеләчәк. Анда кошларны Свердловск өлкәсеннән алып кайтачаклар. Моннан 10 ел элек республикада нәкъ шул рәвешле буланнар, мараллар популяциясын арттыра башлаганнар иде. Республика җитәкчелеге карары белән Алтайдан алып кайтып 50 буланны табигатькә җибәрделәр. Хәзер инде алар республиканың дистәләп районында Менә бу кадрларны бу атнада Биектау ягында төшереп алганнар. Буланнар сак кына юл аркылы чыгып бара. Күрәбез, проект эшли, буланнар үрчи. Лачыннарга килсәк, ул табигатны саклау проекты гына түгел, ул татар халкының аучылык традицияларында кире кайтару. Илгиз Шәкүров репортажы.
Үйдө гаиле азасы инде ауга чыккач ул минем дустым инде. Ноэль Кашапов аучы, әмма ауга чыкканда аңа корал кирәкми, кулында балабан лошыны бар. Нәрсәдә кызыклыгы шушы шөгыльнең сезнең? Нәрсәсе белән җәлеп итә ул? Кошның ышуы. Аның ышуы, кире килүе, иттәт кирәк түгел. Именно менә шул ышу процессы, охота процессы гына инде. Кош белән дуслык. Кош белән дуслык. Ноэль Татарстанда мондый бердән бер аучы, лошын белән шөгыльләнү зур осталык сорый. Бу эш өчен эт тә кирәк. Иң элек ул урманда корбанны таба, аны куркытып, ачык аланга куып чыгара. Шул вакытта лошын күктән һөҗүм итә. Лошын белән ау сезоны августта башлана, хәзер көн саен әзерләнәләр. Хәзер кыш көне тик яткач дип әйтергә була инде. Ул унутып бетерә. Көннәп искә төшерәбез инде. Хәзерге моментта шул кулга өйрәтәбез инде. Ауга чыга торган лошыннарның күп очракта күзләре менә шулай ябылган килеш тора. Беренчедән, алар үзләренең хуҗаларына гына ияләшкәннәр, һәм инде без аның күзләрен ачсак, алар борчылырга мөмкин. Икенчедән, алар күзләрен ачу белән үзләренә корбан эзли башлыйлар. Сәнмесез? Ул уже карый башлады тирәккә. Нәрсәгә ауга дип. Менә башын селкетеп куя. Балабан лошыны безнең республикада Кызыл китапка кертелгән. Аның саны хәзер әйтеп тә булмый, чөнки аны бик сирәк очратабыз. Соңгы тапкыр балабан лошыннары Татарстан урманнарында 70нче елларда аяк курган. Кошларның юкка чыгуына кешеләр гаепле ди белгечләр. Аларны контрабандачылар аулаган, электр чыбыкларына эләгеп тә харап булганнар. Тагын бер сәбәп бар. 50-60 елларда узган гасырны була инде. Бөтен илләр буенча кышларны, йырткыч кышларны һәр кырыштыра башладылар. Имеш алар безнең аулый торган җәнлекләрне киметәләр. Имеш алар күп кенә кышларга, вак кышларга зарар китерәләр дип. Балабан лошыннары Кызыл китапта гына калмасын өчен Татарстанда зур эш башланды. Экология министрлыгы Шиповский исемендәге иҗтимагый фонд белән берлектә махсус проект булдырган. Лошыннарны үрчетүдә Сибур җәмгыяте теләктәшлек күрсәтәчәк. Әлеге проект алар уздырган формула хороших дел конкурсында җиңү яулаган һәм $1,5 миллион сумнан артык акча бүленгән. Татарстан өчен бу минем уйлаганча уникаль проект. Һәм Татарстан өчен, Татарстан кешеләре, Казан кешеләре өчен мөһим булган проект. Бу автоматик рәвештә инде Сибур компаниясе өчен шулай ук мөһим. Хәзерге моментта юл картасы бар бу проект буенча. Бу проектның старты апрель аенда. Моның өчен Кама тамагында тыюлык төзергә җыеналар. Халзан дигән питомник безнең бар. Урал өлкәсендә, Свердловск өлкәсендә инде ул була. Шуннан безгә китерәләр монда иң кеме 10 яшь лошын була инде. Аларны шунда без асрыйбыз, үстереп, аларны шунда ышуга иретеп, алар әкренәп шул территорияны әкренәп таный башлыйлар, анарга өйрәнәләр. 5 пар лошынны табигатькә җибәрергә уйлыйлар. Бу проект табигатьтәге төрлелекне арттыру өчен генә түгел, лошыннарны үрчетү, борынгы йолаларны яңартуда әле. Әлеге кошлар элегелектән татар халкыннан аерылгысыз булган. Лошын образы безнең әдәбиятта да еш очрый. Мәсәлән, Идегәй дастанын гына алыйк. Азамат Иртуктамыш Акбүз аты астында лошыны ияр кашында ширүле күлдә кош чыеп дәүран сүргән хан булды дип язылган. Бу очракта кош чыю нәкъ менә лошыннар белән ауга чыгуны аңлата. 16нчы гасырда Югары Исланда лошыннар белән ау популяр була. 2000нче елда Кол Шәриф мәчете нигезен салу өчен чокыр казыганда лошыннарның башына киертеп куя торган башлык табылган. Татар бизәкләренең дә лошын белән бәйлеләре бар дип белгечләр. Татар дөньясы өчен безгә ат никадәр якын булса, ир-атның янында юлдашчысы ул лошын булган. Лошын бердән ау кошы, икенчедән ул хәрби кош. Һәр төбәк, һәр климатик шарт үзенең кошымы, судагы җәнлегеме, яисә балыгымы, нәрсә белән булса да җәлеп итәргә тырышалар туристларны. Безнең җирлек ул элегелектәннән, ул инде лошыннар белән көн ителгән дөнья. Шуңа күрә миңа калса, бу туристик яктан да бердән, икенчедән ул бит әле бер кадәр экологияны да саклау дигән сүз. Кама тамагына 10 кошны май аенда алып кайтырга җыеналар. Балабан лошыннар күчмә кошлар. Димәк, кышка алар җылы якка китә. Киләсе елга шуларның берсе генә булса да әйләнеп кайтса, бу инде зур җиңү булачак ди экологлар. Илгиз Шәкүров, Алмаз Зиятдинов, Гадел Миндубаев, Игорь Романов, Адымнар. Безнең бүгенге тапшыруыбыз тәмам. Бер атнадан шимбә кичендә эфирда очрашырбыз. Исән сау булыгыз.